Сәлем дуслар. Бүген мин сезгә башкалабызның Пушкин урамында урнашкан һәйкәл турында сөйләшәкмен. Ул 1978 елда химик профессор Александр Бутлеровка куела. Якташыбыз Александр Михайлович белән без барыбыз да горурлана алабыз. Ул 1828 елның 15 сентябрендә хәзерге Алексеевск районында туа. 13-14 яшьлек Саша Казанда гимназиядә укыганда төрле химик тәҗрибәләр белән кызыксына башлый. Махсус химик приборлар, савытлар аңа һич тә тынгылык бирми. Көннәрдән бер көнне мәктәптә нәрсәдер шартлый. Тавышка чабып килгән укытучылар, укучылар бите башы буялган, кырымга баткан Сашаны күрәләр. Ул анда бары бингалетларын ясамакчы булган, ләкин тәҗрибә шартлау белән тәмамлана. Моның өчен Сашаны тәрбиячеләре пучмакка бастырып куя. Ярый әле хәзер мәктәпләрдә пучмакка бастырмыйлар. Әйме дусларым, шул вакыйгадан соң мәктәптә аны бөек химик дип йөртә башлыйлар. Ләкин көлүләр Сашаның химия белән кызыксынуын туктатмый. Вакытлар узгач Александр Михайлович Бутлеров Казан университетын тәмамлап, чыннан да бөек химик була. Университетта укытучы булып эшли. Студентларны химия дип аталучы фән серләре белән таныштыра. Бутлеров Германия, Италия, Франция, Швейцария, Англиядә эшли. Тәҗрибә туплый. Бутлеров органик химиягә нигез салучы. Нәрсә ул органик химия дисезме? Дөресен генә әйткәндә, органик химиянең дә, һәйкәлдәге формулаларның да нәрсә аңлатканын мин әлегә белмим. Ләкин киләчәктә һич шиксез беләчәкмен һәм өйрәнәчәкмен. Һәр нәрсәнең үз вакыты бар дип юкка гына әйтмиләр бит. Дуслар, сез дә туган ягыбызның танылган шәхесләре белән кызыксыныгыз. Туган як тарихын өйрәнегез. Сау булыгыз!